Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Күбебезнең өендә, балконда, хәтта машинасында, кесәдә дә кирәкмәгән иске әйберләр ята. Бу әйберләрне без үзебез белән йөртәбез. Ташларга жәллибез. Ә инде тулаем карасак, бу әйберләр белән кулланмыйбыз да. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, Англиядә шундый тикшерү уздырганнар. Кешеләрнең өйләрендә нинди әйберләр кирәк, нәрсәләр кирәк түгел икәнен караганнар. Баксаң, кешенең өендә 70 процент әйбер кирәк түгел икән. Әгәр син берәр нәрсә белән елына бер тапкыр да кулланмасаң, ул әйбер сиңа кирәк түгел булып санала. Мәсәлән, я инде һич югында бер тапкыр гына куллансаң да, ул әйбер сиңа кирәк түгел булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр, менә әгәр дә үзебезнең өйләребезгә карасак, чыннан да, бер дә кулланылмаган әйберләр бик күп. Менә безнең хәзерге дөньяда акча җитмәүнең дә сәбәбе шул түгел микән? Кирәкмәгән әйбер җыю. Ә бит уйлап карасак, кеше, мәсәлән, кибеткә керә дә, әй, кара әле, матур икән, кара әле, кирәге чыгар әле, шулай-шулай дип җыеп алып кайта. 70-80 проценты бу әйберләрнең кирәк түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешегә кунакка керә. Һәм шушы кешедән аның фәкыйрьлеген күреп, синең нәрсәң бар соң ди. Ул әйтә, минем ике генә әйбер бар ди. Бер паласым бар ди. Һәм бер савыт-саба бар ди. Шушы паласны без ди астыбызга салабыз ди, йоклаганда өстебезгә каплыйбыз ди. Ә шушы савыт-саба белән җуынабыз, су коенабыз, өстебезгә коябыз ди. Һәм ашарга булганда шуңа ашарга салып ашыйбыз ди. Әгәр дә шул вакыттагы кешеләр белән үзебезне чагыштырсак, безнең өебездә хәзерге вакытта һәрбер нәрсәгә аерым әсбап, аерым әйбер булырга мөмкин. Бәрәңге чистартырга бер пычак, я булмаса ипи кисәргә бер пычак. Ә инде пицца кисәргә дә хәзер махсус аерым бер пычагыбыз булырга мөмкин. Менә шушы әйберләрне яңартып тору, бертуктаусыз кирәккә кирәкмәгәнгә алып тору, ул мөхтәрәм кардәшләр, булган әйберне искертә. Шуңа күрә халык мәкале бар бит, иске яңаны саклый дигән. Әгәр дә син яңаны алмасаң, булган әйберең белән куллансаң һәм әле ул сиңа хезмәт итсә, синең күпме әйберең янга калыр иде. Ә инде шушы әйбереңнең сыйфаты чыккан икән, ватылган икән, димәк, аны саклап ятуның да мәгънәсе юк. Бар бит теге Задорнов сөйли бит телевизордан да. Кешенең балконында бер чаңгы тора ди, икенчесе юк аның ди, берәү генә ул ди. Ул нәрсәгә өметләнә соң ул чаңгы белән ди. Бер аяк белән җөрер дип өметләнәме, өметләнәме ул ди. Ята ул, кирәге чыгар әле дип ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, кирәк булмаган әйбердән арынырга да тырышырга кирәк. Кирәк түгел икән, сыйфаты чыккан икән, ватылган икән, ул бит инде урын алып ята башлый. Менә шушы, мөхтәрәм кардәшләр, искегә тимә, исең китәр диләр бит әле. Шушы искегә ябышып яту, сыйфатсыз әйбергә ябышып яту, я булмаса шуны җыеп яту, бу безнең нәфесебезнең бер чагылышы. Яңага омтылу да нәфеснең чагылышы. Әмма искене чыгарып ташларга да жәлләү, нәфесебезнең бер чагылышы. Ләкин куллана торган яхшы әйберне ташламау монсы нәфес түгел, монсы сакчыллык. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, шундый нәрсә дә бар. Үзеңгә кирәкмәгән әйберне кешегә бирә белергә кирәк. Мәсәлән, сиңа кирәк түгел ди нәрсәдер. Ташласаң әле ул әйбәт, ләкин син аны кулланмыйсың. Синең яңасы бар, я булмаса инде ул сиңа хәзер кирәк түгел. Менә шушы әйберләрне кешегә бирә белергә кирәк. Динебездә менә шушындый бүлешү дигән нәрсә бар. Үзеңгә кирәк булмаганны башка кешегә биреп, беренчедән син аның малын саклыйсың. Икенчедән, мөхтәрәм кардәшләр, үзеңгә савап килә синең. Әле ул савап кына түгел, сәдака җәрия, бер туктаусыз килеп тора торган савап. Менә хәзерге вакытта Европада да шушы гадәткә кереп китте, кирәк булмаган әйберләрен кешеләр интернетка чыгарып салалар да, килеп, кемгә кирәк, бушка алып китә. Бу нәкъ ислам динендәге принциплар. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда чүпкә күмелгән әйбер җыеп җыеп ятучы кешеләр хәлендә булмасак иде. Кайчакта бит ул авыруга әйләнеп китә. Кешеләрнең өйләре тула, менә күрсәтеп торалар телевизордан шулай бит. Шушы хәлгә төшмәс өчен, мөхтәрәм кардәшләр, бәлки безнең чыннан да күңелләребезне, җаннарыбызны менә шушы чүп-чардан чистартсак, өйләребез дә, машиналарыбыз, кесәләребез дә чистарып китәр иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.